Кызларымда минем очрагаш, язмыш миңа кинәт пышылдады. Шул көннән соң мин гел янда булдым. Кулларымнан минем ычкынмады. Язмыш үзе шулай хәбәр биргәч, ике куллап сиңа ябыштым. Хаваларда язылган мәхәббәт, синең белән шулай кавыштым. Мин язмышым диеп хәбәр килде. Язмышлардан узмыш юк икән. Язмышым да минем, ялгышым да, бәхетем дә минем син икән. Югалтмыйча сакла мәхәббәтне. Мин дә синең язган язмышың. Әгәр язганыңны саклый алсаң, гел чәчкәдәй булыр тормышың. Автор Гөлнур Галимова.